Надеждина авылында иске клуб урынында техника эшли башлады. Әйтергә кирәк, иске бина күптәннән таушалган авария хәлендә иде. Аны сүткәннәр. Бүген монда яңа объект өчен фундамент төзү эшләре бара. На данный момент работает одна техника единица, это копает траншею под монолитный фундамент. В среду мы начинаем выкладывать монолитную ленту, принимать блоки фундаментные и, соответственно, я думаю, в течение 14 дней мы выйдем на ноль и начнем поднимать коробку. Бер бина эчендә шулай ук китапхана һәм фельдшер-акушерлык пункты да урнашачак. Клуб 100 урынга исәпләнгән. Аның мәйданы 300 квадрат метрдан артыграк булачак. Объект мәдәният милли проекты кысаларында төзелә. Аның төзелешенә 12 миллион сумга якын акча каралган. Төзелеш ноябрь аенда тәмамланырга тиеш.